Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Сайлауларга иртәдән үк шәһәр мэры Наил Мәгъдиев үз тавышын бирде. Алгы сызыктагылар да мөһим сәяси вакыйганы калдырмый. Россия Федерациясе президенттан сайлауда хәрби хезмәткәрләр дә катнаша. Чолга яңа автобуслар тапшырылды. Шәһәр маршрутларына алар кайчан чыгачак? Бүгін ертеңгі сағат 8-де бүтін ил бойынша сайлау участоклары ачылды. Россия Федерациясы президенттің сайлауда 2,928 мыңнан артық татарстанлы катнашырга хокуклы. Шалда 173 сайлау участогы эшли. Мәгълүмат сәясәте идарәсе мәгълүматлары буенча 11 сәгатькә шәһәрдә 17,41% кеше тавыш биргән. Сайлауларны оештыруда һәр үткәрүдә участок сайлау комиссияләренең 1650-гә якын әгъзасы җәлеп ителгән. Исегезгә төшерәбез 15 алып 17 март көннәрендә иртәнге сәгать 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр тавыш бирергә мөмкин. Сайлауларга иртәдән үк 23-нче мәктәпнең сайлау участогында ачылуның беренче минутларыннан үк кешеләр күп иде. Эш көненә карамастан күпләр бөтен гаилә белән килде. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев шулай ук җомга иртәсендә тавыш бирергә карар итте. Тулырак калдагы минутларда сөйләрбез. 23-нче мәктәптәге сайлау участогына шәһәр мэры иртәнге сәгать 9-да килде. Наил Мәгъдиев сүзләренчә, ул сайлауларга 18 яшеннән үк йөри. Я считаю, мэр города, руководитель полумиллионного города должен показать пример для жителей и избирателей города Набережные Челны. Руководитель города должен быть первым во всех поступках и делах. Есть такой принцип «делай как я». 21-76 номерлы участокта барлыгы 2293 сайлаучы. Участок сайлау комиссиясы рәисе урынбасары билгеләп үткәнчә, чаллар беренче минуттан ук актив рәвештә үз тавышларын бирергә киләләр. Моннан тыш кайбер шәһәрдәшләр өйдән тавыш бирәләр. Сайлаучылар киләләр. Безнең участокта 2293 сайлаучы булырга тиеш. Өйгә чакырттылар где-то, примерно 150 кеше. Бу сайлау участогында 150 кеше өйдә тавыш бирергә гариза биргән. Лилия Гатина, Руслан Бакиров, яңалыклар. Россия Федерациясы президенттан сайлауда хәрби хезмәткәрләр дә катнаша. Туган шәһәренә кыска вакытлы ялга кайтучылар үз сайлау участокларында кандидатларның берсе өчен тавыш бирәләр. Алгы сызыктагылар да мөһим сәяси вакыйганы калдырмый. Барс кушаматлы хәрби хезмәткәр тавыш бирүнең вакытыннан алда этабында катнашканы. Бу 29 февральдә туган шәһәренә кайтыр алдыннан була. Аның сүзләренчә, алгы сызыктагы сугышчылар өчен сайлауларда катнашу өчен барлык шартларда тудырылган. Когда я был на передовой, мы досрочно проголосовали. Так же, как и здесь, все так же. Бюллетени, ширмочки, ящички, куда скидываем. С боевыми товарищами проголосовали за одного из кандидатов в выбор президента. Я считаю, что это важное политическое событие. Каждый из кандидатов что-то свое предлагает, что-то там для улучшения страны. И тут уже от выбора человека зависит. Улының позициясе белән әтиянисе дә килешә. Алар инде беренче тапкыр гына тавыш бирмиләр. Без бер выборны калдырган юк. Без бөтен выборны да выборга йөрибез и выбирать итәбез. Безгә үзебезгә нинди президент ошый. Сайлауга киләбез һәр вакыт, калдырганыбыз юк. Выборларны берсендә калдырмыйбыз. Әйбәтләп семья белән йөрибез. Бергәләп хатын белән, балалар белән. 20-89 сайлау участогына барлыгы 2825 сайлаучыны көтеп калалар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тавыш бирүнең беренче көнендә Чаллыга яңа автобуслар тапшырылды. Тантаналы чара Ярбуй паркы мәйданында узды. Чарада шәһәр мэры Наил Мәгъдиев, шулай КАМАЗ ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Сергей Кагугин катнашты. Яңа 36 автобус шәһәр маршрутларына кайчан чыгачак, бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. 10 автобустан торган беренче партия февраль айында республика рәисе тарафыннан шәһәргә тапшырылды. Бүгін шәһәр тагын 36 берәмлек җәмәгать транспорты алды. 36 новых автобусов сегодня передаются нашему муниципальному городскому перевозчику, и буквально через пару-тройку дней они будут на городских маршрутах. Мы благодарны правительству Российской Федерации за реализацию поручения президента нашей страны. Безусловно, мы благодарны Сергею Анатольевичу Кагугину
и всей нашей дружной командской команде. Задачи перед общественным транспортом стоят очень серьезные. Пересесть с маленьких автобусов на большие комфортабельные автобусы, которые относятся к категории доступная среда, это очень правильный жест и действие в относительно жителей нашего города. Автобуслар толысынча оңайлы мұхит программасына туры келе һәм барлык категория пассажирларны оңайлы йөртүгә ярдәм итә. Гомуми пассажирлар сыйдырышлылыгы 96 кеше, утыру өчен 29 урын бар. Менә зур автобуслар тагы безгә кайттылар. Без алар өчен бик шатлар. Алар зур, комфортлы, әйбәт, күңелле йөрергә безнең һәрвакыт пассажирлар безне белә йөрсеннәр. 2025 елга автопаркны 250 зур сыйдырышлы автобуска кадәр арттыру планлаштырыла. Лилия Гатина, Руслан Бакиров, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 3131 телефоны буенча көтеп калабыз. Шолыдан март бу теләсә нинди аяк киеме сыйфатын җитди тикшерү вакыты уңайлы, иң мөһиме кыйммәтле булмаган аяк киемен Үзәк сәүдә үзәгендә элекеге балалар дөньясы бинасында урнашкан Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә табарга мөмкин. Яз җитү белән урамда иртән һәм кичен бозлавык белән көрәшергә туры киләм, димәк, ышанычлы һәм ныклы аяк киеме кирәк. Подошва антигололед выполнена из каучука на литиевой основе с тройной степенью сцепления со скользкими поверхностями. Анатомический след и удобная посадка позволяют снизить нагрузку на суставы, а возможность регулировки в области голенища делает эту модель еще более универсальной для всех типов ног. Флисовый утепленный подклад помогает сохранить тепло внутри в весенний сезон, пока еще не распогодилось. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен барлык төсләр тәкъдим ителә. Бердә зур үлчәмле аяк киемнәре дә бар. Подошва отличается особой прочностью и практичностью, имеет анатомическую форму, что оказывает благотворное влияние на опорно-двигательный аппарат, имеет широкий след и крупный протектор, что обеспечивает хорошую устойчивость. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.